İsәнмесез? Millet турында яңалык, актуальлек бармы безнең язмаларда? Һәр вакытта менә шушы гәзитләрне кулга алганда яңалык көтәм һәм актуаль проблемалар турында шиметеп әйткәнне, үзәккә үткәреп әйткәнне көтәм һәм эзлим. Менә бу саннарда ватаным Татарстан шәһри Казан милләт турында түгел, бөтенләй Татарстанның төрле яклары турында язмалар күп һәм алар шактый актуаль, кызык. Ләкин бу юлы, бу көннәрдә алай саф милли проблемаларга игътибар әлләни күп булмады. Аңлашыла, бу көннәрдә Җәлилнең туган көне, Россия президентының юлламасы белән мөрәҗәгать итү, ягъни нинди дә булса эчке цензура милләтчелектә гаепләмәсеннәр дип уйлаучылар да бәлки булгандыр. Юк, гаепләрлек түгел. Безнең газеталарыбыз, татар журналистлары дөресен сөйли, тәртипле, бер нинди уңга-сулга тайып булу юк. Шулай да алай гына булмый бит, барыбер яңалык кирәк. Әз булса да шаккатырырга кирәк бит инде. Шаккатмасаң, нигә кирәк ул язма, бигрәк тә татар телендә ди. Әлбәттә, татар басмалары татар телен яшәтә торган бер мәйданчык инде. Һәм татарча ул авыл хуҗалыгы турында язсаң да, шәһәр турында язсаң да, барыбер ул татарча. Ләкин ничек тә кешене укырга мәҗбүр итәргә кирәк бит. Һәм кешегә аңлатырга, нәрсә ул милләт? Ничә процент синдә татарлык? Һәм балаң ничә процент татарлык? Ни өчен аның татарлыгы кими? Һәм ни өчен туган телебез корый? Менә шул турыда күренсә язма, без шатланып укыйбыз һәм сезгә җиткерәбез. Әйтүемчә, бу көннәрдә мул булмады бу темада. Шулай да Филис Каһировның Америкага барып кайткач язган интервьюсы, Америкага барып кайткач ойга да менеп төшәргә әзермен дип әйткән бит инде бу 7-нче биттә. Шуннан да Филис Каһиров дигән бик шәп җырчыбыз Америкага барган, татарлар белән аралашкан һәм ул алар белән концертларны оештыру турында, хикмәтләре турында да әйткән. Шуннан да бу гади әйбер түгел. Татар җырчысы барыбер 100 кеше булса да җыеп билетын сатып оештырырга кирәк бит. Менә син Америкага барып, җырың белән, моңың белән җәлеп ит. Мәдәни җомганың соңгы 7-нче санында Вахит Имамовның баш мөхәрриренең былтыргы А дигән язмасы бар. Ну, монда инде милләт турында куй итеп, усал итеп әйтә. Әлбәттә, бу теләсә кем аңлырлык түгел. Ул тарихтан килгәнлеге турында, милләткә, телгә мөнәсәбәтнең шулай барганлыгы турында әйтә һәм шулай җан авазы белән әйтә. Гади кеше, обыватель, ягъни наданрак кеше моны аңламаска, белмәскә мөмкин, чөнки ул аның өчен былтыргы А түгел, бөтенләй белми. Ягъни безнең милли үзаңыбыз, милли әзерлегебез шамалы. Кыйбланы билгеләүдә Вахит Имамовның язмасы зур гына ачык шаясы дияргә мөмкин. Һәрхәлдә мондый язмаларны күргәнем юк. Шул ук газетада стратегия ымсындыру булмасын дип яза академик Рузәл Юсупов. Әйе, Татар конгрессының стратегия тезисларын тикшерү дәвам итә. Менә шул турыда кем нәрсә әйтәсең? Кем нәрсә турында шикләнә? Менә бар, монсында бар. Рузәл Юсуповның шикләнгән урыннары да бар. Һәм Рәфкать Ибраһимовның милли җанлыларны сайлык дип, милли үзаңлы кешеләрне үскә күтәрү турында әйткән. Бу инде чыннан да хәзерге без әйткән темага үзәккә үтә торган мәкаләләр дип әйтергә мөмкин. Ракетаның аты ничек Искәндәр? Бу милләт турында түгел кебек. Чөнки монда заманында беренче компьютерларны ясаган һәм хәзерге Искәндәр ракеталарына да мөнәсәбәте булган кеше Бәшир Рәмиев. Ул бөек шагыйрь Дәрдемәнднең аныгы. Ул бөек галим булган. Аның белән бергә булган галимнәр инде икешәр тапкыр геройда булган, төрле җирләрдә яңгыраган. Ул да аны булган, тынак кына яшәгән, гомер үтеп киткән. Һәм әле без менә шушы Бәшир Рәмиевның барлыгын белү, аның тормышын өйрәнү, минемчә, һәр кешенең милли үзаңына тәэсир итә торган нәрсә. Нәрсә беләбез бу кеше турында? Нинди авылларга, шәһәрләргә, урамнарга аның исемен мәңгеләштердек. Ондай хәл ишетелгәне юк. Димәк, менә бу Искәндәр һәм бу зур гыйльми ачышлар турында сөйләгәндә татарлык килеп чыгачак һәм бөек шагыйрьнең нәселенең фәндә ничектер үзен күрсәтүен күрәчәкбез. Усман Сәдә берничә еллык вафат булган шагыйрь, ул милләт турында язды. Аның шигырьләр шәлкеме монда бар. Кыйбладан җилләр иссә дә, чырлар сөремен куа. Шуннан да ул
Osman Sede bir taraf bulmadı, özünün zamanının tavuşun әйтә торган, үзлеккә үткәреп әйтә торган шагыйрь иде. Шунда ук Ватан дигән романның бер өлеше, без аңа тага игътибар итәбез. Рафис Кырбан Муса Җәлилләрнең әсирлектәге тормышы турында роман язган. Ул роман чыга Казан утларында һәм менә шушы мәдәни җомгада да ачылган. Аның берничә бүлеге. Әлбәттә, мәдәният ул милләтнең бер истәлеге, йөзе. Шуңа күрә мәдәният турында сөйләгәндә, дин турында сөйләгәндә миллилек калкып чыга. Монда Риза Фәхретдиннең Орынбурдагы тормышы, Тукай турында Төркиянең баш консулының фикерләре кызыксыну уятырлык. Шундый ук караш белән тагы бер бәйсез гәзит, безнең гәзит үзенең битләрендә Татарга итак сайдык дип әйтә. Илтифат Файзарахманов, баш мөхәррир, шулай ук чәнчтереп, стратегия турында сөйләгәндә, таләпчәнрәк булу турында, татарга теләсәнәсе ярамау турында әйтә. Димәк, сискәндерерлек, яңалык бу гәзиттә бар дигән сүз. Милләт дигәндә аерым шәхесләр искә төшә. Бу арада искә төшә Фәнзаман Баттал, аның тууына 80 ел тулган. Берничә еллык арабыздан китсә дә, ул китмәгән кебек. Шуңа күрә аның турындагы язманы безнең гәзит булай дип атаган. Аның үлеме дөньядан көлүенең бер ысулы. Имештер, Фәнзаман Баттал дөньядан көлә. Чынында ул көләй бирешми иде. Менә шундый кәеф белән яшәгән кешенең татарлыгы күзенә чыккан иде һәм без аны оныта алмыйбыз. Инде Казан утлары. Саллы журнал, аның февраль 2 санында да саллы төпле язмалар бар. Флюра Гыйзатуллинаның Минфал ашам бүген киләчәккә дигән шигырьләр, Шәлкеме, Рафис Кырбанның Ватан дигән романының 2 өлеше. Ничек яшәгән Җәлил ул әсирлектә? Ул әсир булганмы? Ул иректә йөргәнме? Ничек итеп алар яшерен оешма оештырганнар? Моны белгән, күргән кешеләр бик чамалы бит. Аны төрле версиялар бар. Рафис Кырбан шул турыда фактларын туплап, романга әйләндергән. Әлбәттә, аның бәлки иҗади фантазияда сәбәп булгандыр. Ләкин барыбер ул андагы лагерь исемнәре, андагы каһарманнарның исемнәре, булган вакыйгаларның чынында тормышта булганын әйтә алабыз. Бу чынында шулай булган. Укып чыккач, әлбәттә, бәхәс тә булыр. Рафис Кырбан Муса Җәлил турында яңа сүз әйтергә тырыша. Ничек килеп чыгар иҗат? Инде 3нче өлешен укыгачтан белербез. Шагыйрь Җәүдәт Сөләйман шигырьләрен булай дип атаган ул. Аяктагы тышау әле кыллык түгел. Әйе, кыллык турында, милләт турында сөйләгәндә искә алырга туры килә. Чыңгыз Айтматовның Чыңгызханның Акбулыты дигән әсәренең бер өлешен повестьны Мөдәррис Вәлиев тәрҗемә иткән. Госман Сәдәнең дә шигырьләре монда бар. Бигрәк тә мөһим дип саныйм мин, Гаяз Исхакый дигән шәхес бар. Аның юбилее дә кыска гына шулай үтеп китте. Аның Сәгадәт дигән кызы булган. Сәгадәт Исхакыйның язмышы турында Лена Гайнанова 177 елда зур материал бастырган. Һәм чыннан да бу шәхес Гаяз Исхакыйның кызы булу аңа нинди катлаулыклар тудырган һәм нинди кыз булган, нинди дәвамчысы булган ул һәм кем булган ниһаят Гаяз Исхакый. Шулай итеп, Казан утлары турында әйтә алабыз. Бу милләт турындагы журнал. Яңа басмаларның берсе гаилә һәм мәктәп. Монда әлбәттә заманча актуальлеккә омтылышлар бар. Матур рәсемле булгач бу язмада әлбәттә хәзерге каһарманнар, мәсәлән, Ильяс Дауди Афганстанда каһарманлык кылган, аякларын югалтып, инде хәзер Мәскәүдә зур хәрәкәтләр, зур эшләрдә катнашкан Ильяс Дауди турында язма бар. Һәм аның чыннан да милләт өчен зур каһарман да булуы, һәм әлеге хәзерге система Россия Федерациясе тышкы сәясәтенең контекстында җыгылып төшмәгән ул Ильяс Дауди. Менә шулай ул милләтче буларак түгел, әмма теге искечә әйткәндә патриот буларак күрсәтелә. Шул ук журналда Муса Җәлилнең көрәштәше Абдулла Баттал турында язма бар. Чыннан да Салих Батталның энекәше Абдулла Баттал каян булган, нинди булган, ничек яшәгән, кызык, моны укырга кирәк, моны укыган бала исендә калдырыр. Һәм башка менә шушы кичкенә генә әсәрләрдә, рәсемнәрдә хәзерге актуальлек шаукымы бар.
Бигрәк тә мин игътибар итәр идем, блогинг ирек һәм җаваплылык. Чыннан да блогерларыбыз бармы? Кемнәр алар? Җанлар алашуны онытып дип яза монда. Реклама алган өчен бушлай күлмәк. Ышаныч уятучы. Нигә президентка лайк куймыйлар дип әйтелә. Галимә Фирдәүс Вахапова да блогерларны көтеп ала икән. Ягъни хәзерге заманда, әгәр дә инде без чыннан да милләт турында беләсебез килсә, хәзерге заман актуальлеге кирәк. Нинди блогерсыз тормыш, нинди матбугат соң ул, нинди интернет соң ул, мөстәкыйль фикерле, үзенчә сүз әйтә торган кешеләр, исемнәре белән дә, исемсез дә. Кызык сорау. Хәзергә бу сорауга җавап юк. Хәзергә сау булыгыз.